Балалар, нima ул мәкаль? Кем язды? Нima ул мәкаль? Я, Балалар бүре. Тагын нисә уйлау? Нima ул мәкаль? Сәлих, Ахагалдар баса якын. Илназ, Атайбар бүре сыйбак кәләше. тагын сине сөйлә. Акылды сәсен үстермәйләр. Мәкаль ул безгә олатай өләсәләрдән килгән акыллы сүзләр, ата-бабаларыбызның акыллы кәңәшләре. Бүген без сезнең белән акыл турында мәкальләрне искә төшереп алайык. Нинди мәкальләр беләләрбез акыл турында? Илгиз. Акылды үсәү күрдә. Акылды үсәү күрдә. Акылдың үсәүе күздә. Тагын Азалия. Акыл яшьтән бүген башта. Акыл яшьтән бүген башта. Света. Акылдың юлдашы бәхет. Акылдың юлдашы бәхет. Акыллы без мәкаләләр белән акыл турында. Сөлейман, нинди мәкалә бар? Акылды сәсен үстермәйләр. Акыллы сәсен үстермәйләр. Сәскә күп укшылар бит. Искәндәр. Акылдың кадәре әзәт белән. Акылдың кадере әдәп белән тәртипле булуда. Акыл бар икән тагылар аны. Акылдың кулы нәфсенең телгәнен тотар. Акылдың кулы нәфсенең телгәнен тотар. Tamam. Burada bana bilmem akıl turunda elem hükmü mekadırlıdır. Bu dönüşe günleri. Kirehen derste denilmen daha ikisi mekadırla karşılığı götürür. Uqav turağında, belim turağında bir mekadarlı kubbeleri, belim turağında bir neydi mekadar bilərsəli? Belim alıb, elə bilə, qoyu qaldı. Ben dedim ben kör hayır koyu qalanı eləmələn.